Балалар, укытучылар, инде безнең профессионал бүгенге көндә үз хезмәтләрен куючы урманчылар һәм инде бүгенге көндә алар сезнең хөкем итүчеләр, судьялар дип әйтик. Ну и шул ук вакытта менә үзегез беләсез, безнең олы җитәкчеләребез, республика һәм инде киләчәктә сезнең кайсыларыгыздыр шул юлны сайлар, белем алу өстәмә бу техникумда һәм безнең институтыбызда. Алар менә сезне бүгенге көннән инде сезнең белән бергә элемтәдә булырга һәм инде үзебезнең табигатебезне яратып, шушы урманчылыкта хезмәт итү дип әйтергә кирәк. Дөрестән дә, халыкка иң якын җир ул табигатебез, аның торышы һәм инде ахыргы елларда да безнең дәүләтебез караш инде бик каты үзгәрде. Ул эколог ягына да, и шул ук вакытта урманчылыкның дөрес итеп алып баруында да. Бүген менә безнең беренче ярышыбыз һәм инде ярышка килү үзе бер үзеңне әзерләп һәм инде аңа бару үзе бер җиңү. Һәм инде сезнең киләчәктә дә гел нинди хыялларыгыз бар, гел җиңүдә булсын. Алар бөтенесе үзегездән тора сезнең. Һәм инде үзегезнең бердәмлегегез булуы һәм инде үзегезнең җитәкчелекләр белән һәм инде остазлар белән үзегезнең белемне арттыру, табигатьне белү, урманчылыкны белү, ул көннән-көн яңалыклар, көннән-көн омтылыш, то есть аның гомер буе, менә мин үзем урманчылык белән бәйле кеше инде туганнан бирле һәм инде бүгенге көнгә дә күп мәсьәләдә яңалыклар туып тора. Шуның өчен шундый табигатьне һәм инде урманны яратып яшәү үзе бер бәхет ул.